Hayırlı gün. Biz Tuğan Til Günü'ne hem Toqay'nın 130 yıllığına, 136 yıllığına bağışlanan matbuat konferensiyasına çıkıldık. Hem bizning qonaqlarimiz Hakimjanov Lenar Seyitjanoğlu, Tatarstan Respublikası Medeniyet Ministri orunbasarı, İhsanova Elsuyar Vazih kızı, Yazıcılar Birliği Reisi orunbasarı, Müslimova Lenar Yaradik kızı, Bütün Dünya Tatar Yaşları Forumu Reisi, Vafina Elvira Şamil kızı, Arşa rayonu Başkarma Komiteti Жетекчисінің социаль мәселелер бойынша орынбасары. Бірінші сұрау, Ленар Сейітжанович, сізге енді биылғы Тоқай күніне бағышланған нендей шаралар узачак, шулар хакында кыскача айтып кетсеңиз иде. Hayırlı günler istemezsiniz. Elbette arkadaşlar şimdi biz Beyik Tokay'ımızın Doğan günün zor şaralar bilen bilgiler buzabız. Yılda aşağı. Bu yılda bu iş zorlap alıp baralı. Kozanda da rayonlarımızda da umuman indi bizim Tatarlarımız yaşayan bütün tübeklerde bugün iktibarsız kalmaz deyip ышанамыз. Çünkü bu bizim için zor bayram. Doğan til günü bularak da Abdullah Toqay'ımız Doğan gün bularak da көп şaralar planlaştırıldı 26 aprelde 21 aprelde 26 aprelde meyanda деген әсәріне дұрыс yazmağında. Көп şaralar узачак. Ол республикабыз бойынша енді зорларын алсақ бір киізлеп шара жиыла. Ғадатта шайында біз әлбетте Тоқай хайкалі yanında шашак салу болашақ. 26 апрелде шул шаралар, ол күнгі шаралар шушы біздің шашак салудан баштанайында ғадатта опера балет театрында біздің зор тантана бола. Тоқай премиясы тапшырыла. Hem de indi bizim saat 1'de deyip uylap turabız әлегі күнге. Saat 1'de opera balet teatrı karşında bizim ғадаттайша поэтик бәйлемimiz bola. Bütün qozanlılarını, qonaqlarını şu бәйлемге шақырып қалабыз. Шул енді міне Ленар айтып кетер біздің yılda zor gına şara yaşlar için көбірек yaşlar tarafından uzdurulatan şara min Tatarşası yaşam şarası işte uzayşak hem de şimdi bizden Tatarstan Yanı Asır telekompaniyası bu şaraların kubesinin şimdi zor şaralarını turdan tura efirde translasya iştirakşak şu an kulağına Kazan'dan tuğul, Tatarstan'dan tuğul, bütün dünya boyap көріп болашақ. Ну, что хочется отметить по 26 апреля. Как я уже сказал, где-то порядка 200 мероприятий, в том числе и крупные, традиционные, связанные с датой рождения, днем рождения нашего великого поэта Абдуллы Тукая. Традиционно, давайте я поближе сделаю. Традиционно у нас возложение цветов памятнику поэту. Традиционное большое праздничное мероприятие в Театре оперы и балета с вручением премий, государственных премий Тукая. И, соответственно, традиционный праздник, который также у нас каждый год проходит, это поэтический митинг также у Театра оперы и балета. Поэтому всех желающих приглашаем. Что нужно сказать о тех мероприятиях, которые проводятся и приурочены ко дню родного языка, ко дню рождения Тукая. Это в оперном театре в этот период было показаны 2 постановки. Это «Любовь поэта» и «Шурале», которая является сокровищницей нашей татарской оперы и балета. Кроме того, у нас в наших муниципальных образованиях также проводится целый ряд мероприятий практически в каждом районе. Особенно каждый год у нас и в целом активно работает музей имени Тукая. Здесь будут целый ряд мероприятий. Поэтому приглашаем всех желающих принять участие, посетить те мероприятия, которые будут проводиться
полный анонс мероприятий, их время и где они проводятся, размещены на сайте Министерства культуры Республики Татарстан. Барыңызды шақырып қалабыз. Рахмет. Рахмат. Үсер ханым әйтеп китсәгез, шигырь бәйрәмендә ничек узачак быел һәм язучылар берлеге тарафыннан тагын нинди чаралар уздырыла? Микрофонга басыгыз. Хәерле көннәр барыгызга да. Чынлап та Тукай айы, апрель айы ул безнең инде иң көтеп алган айларыбызның берсе һәм бу айда безнең бик күп туган телгә багышланган чаралар үтә республика буенча татарлар яшәгән бөтен җирдә, республикадан читтә. Менә бүгенге көндә бүген безнең Ульяновск шәһәренең үзәк китапханәсендә шулай ук шигърият көне, анда безнең бер төркем язучыларыбыз китте. Иртәгә Кукмара районының Олы яз мәктәбенә барабыз. Анда беренче республик күләм конференция булачак, шулай ук шигырь бәйрәменә һәм туган тел көненә багышлап. Аннан инде безнең традицион шигырь бәйрәме шулай ук 26 апрельдә хәзергә сәгать 1дә дип торабыз. Үтәргә тиеш Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театры бинасы янында, Тукай һәйкәле итәгендә. Һәм инде быелгы шигырь бәйрәменең яңалыгы нәрсәдә дигәндә, без инде тагын да традиционрак үзебезнең шу формага кайттык дип әйтик. Моңа кадәр безнең шигырь бәйрәмен күп еллар артистлар алып бардылар. Үткән елны без аңа яңалык кертеп, безнең аны шагыйрьләребез, яшь шагыйрьләр алып барды. Быел инде безнең улпат шагыйребез Абдулла Тукай бүләге лауреаты, халык шагыйре Рәдиф абый Гаташ алып барачак. Чөнки бу традиция бик электән килгән традиция. Ринат Харислар, Зиннур Мансуровлар заманында алып бардылар ул шигырь бәйрәмен. Һәм безгә инде ул менә үзебез генә уйлап чыгарган түгел, мондый безгә тәкъдимнәр булды. Үзебезнең язучылар берлеге идарәсендә без бу мәсьәләне карадык һәм кабул иттек. Менә быел яңалыгы тагын шунда булыр дип уйлыйбыз. Һәм инде традицион шигырь бәйрәменең аның үзенең безнең тамашачысы бар, алар инде көтәләр, вакытын сорыйлар, кайчан буламы быел дип. Ул булмыйча кала алмый әлбәттә. Менә шигырь бәйрәменең яңалыклары шулай. Аннан соң инде шулай ук без елдагыча, гадәттәгечә 25 апрельдә Балтач районына барып, Тукайның әнисе Биби Мәмдүнә ханымның каберен зират кылу булачак. Анда Балтач районында очрашулар шулай ук планлаштырыла. 27 апрельдә Арча районында һәм Тукай инде үзе язганча дөньяга күзе ачылган Кырлайда, аның белән анда инде безнең шулай ук очрашулар булачак. 27 апрельдәге чаралар хакында сөйләп китсәгез иде. Бу 20 хакта сөйләрләр инде. 20 апрельдәге чаралар хакында инде безнең Арча районында сөйләр, чөнки оештыручылар безнең Арча районы. Без инде кунак булып барабыз һәм алар безгә нинди чаралар тәкъдим итә һәм безгә кайда катнашырга тәкъдим итәләр, без барсына да риза. Яхшы. Ленария, әйтеп китсәгез иде, менә мин татарча сөйләшәм, быел урыны үзгәрде бит инде, ни сәбәпле? Шулай һәм быелгы үзенчәлекләре хакында. Хәерле көннәр. Быел инде мин татарча сөйләшәм акциясе 17нче тапкыр узачак. Һәм чыннан да урыны аның Бауманда уза иде. Бауманның төрле урыннарында узды. Быел беренче тапкыр. Бу инде безопасность, сакчылык белән сәбәпле Камал театры каршына күчә мин татарча сөйләшәм быел. Бераз кыенлыкларын үзебез дә аңлыйбыз инде, анда 10,000 кеше килсә дә 10 кеше күбрәк күренә. Шулай да хәзер актив эшчәнлекне алып барабыз инде вузлар буйлап, волонтерлар 100дән артык заявка килде, катнашырга теләүчеләр. Иртәгә безнең башланып китә Казан квест уены, Казан шәһәре буйлап 7-11 мәктәп сыйныфлары катнашуында. Бүгенге көндә 29 команда җыелды. Ул Бауман урамыннан башланып китә сәгать 1дә. Шулай ук чакырып калам мәктәпләр белән әгәр дә аралашырга, биремнәр буенча информация кирәксә, иртәгә сәгать 1дә Бауман урамында. Һәм быелгы концепцияга килгәндә, мин татарча сөйләшәмнең ул шигърият. Без сылтама ясадык 80нче еллар хакына һәм үзебезнең флешмоб форматында киемнәребез дә шушы 80нче еллар белән бәйле була. Афишаларына да игътибар иткән булсагыз, ул винил, Әлфия Авзалова, Илһам Шакиров, шундый атмосферага ничектер без быел керергә булдык. Һәм шулай ук яңалыкларның берсе
ул шигърият белән бәйле булгач, шулай ук безнең яшь альтернатив музыкантлардан кала тагын әле яшь шагыйрьләр бәйгесе узды. Шулай ук сәхнәдә яшь шагыйрьләрне батл форматында чыгышларын күрәчәксез. Кыскасы шулай. Тагын әйтеп үтәргә кирәк, 23 көнне Яр-Чаллыда шулай ук Мин татарча сөйләшәм акциясе фестиваль форматында уза. Ул быел тел лабораториясы, тел эзләнүләренә багышлана. Чаллы театрында шулай ук узып китәчәк, көн дәвамында бара фестиваль. Һәм Россия регионнарында, бу төбәкләрендә Һичшиксез булачакмы? аны Башкортстан уздыра, төрлечә һәрберсенең үз форматы, кемдер мәктәпләр белән эшли, мәдәният йортларында концерт оештыралар, шигъри шулай ук слэмнар, Сарытауда бүгенге көндә уза, Мордовиядә, Саранск шыгырдан да узачак, һәм Әстерхандә шулай ук. Бу иң зурлап уздырылучы төбәкләр дигәндә. Татарда зор антипремия. Гадәттәгечә. Гадәттәгечә әйе, антипремия инде исемлекләр билгеле. Ул сайтлар, элмә такталары, хезмәт күрсәтүгә шулай ук анализ ясала. Һәм шулай ук инде рәхмәт хатлары гадәттәгечә тапшырылачак, кем ике теллелекне Татарстанда инде закон буенча алып бара. Рәхмәт, безнең сораулар әле булыр. Эльвир Шамиловна әйтеп китсәгез иде, 27 апрельдә Арча районында булачак чаралар турында маршрут һәм сез нәрсәләр тәкъдим итәчәксез, кемнәр киләчәк, кемнәр чакырылды? Барчагызга да хәерле көннәр. Безнең инде бөек шагыйрыбыз Габдулла Тукайның 136 ел тулуы максатыннан үткәрелгән чараларда Арча районы читтә калмаячак. Безнең инде төп чаралар Казанда 26 көнне булса, без инде бөтен кунакларны 27 көнне сәгать 10-да Арчада көтеп калачакбыз. Безнең башка еллардан үзенчәлекле буларак быелны төп чараларны без Арчаның үзәгендә, Арча шәһәрендә уздырырга булдык. Һәм инде безнең 5 елдан артык Тукай марафоны йөгерү буенча бик зур марафон эшләп килә, оештырыла. Һәм инде ул башка елларны 26 апрель көнне буладыр. Быелны инде без аны 27-сенә күчердек, чөнки килгән кунакларыбыз бу марафонда катнашкан спортсменнарны, яшьләрне, өлкәннәрне күрсен дип, бергәләшеп катнашсыннар дип. Бу марафонның инде оештыру максаты иң баштарак халкыбызны сәламәтләндерү ниятеннән, һәм инде яшь буынны, бәлки кайсы бер өлкәннәрне дә шагыйребезнең иҗаты белән, язмышы белән таныштыру максатыннан оештырылган иде. 5 ел менә әйткәнемчә эшләп килә, һәм инде безнең быелны 120дән артык кеше җыела дип көтеп калабыз. Һәм алар безнең республика күләмендә түгел, төрле регионнардан да, Удмуртиядан да килгән кунакларыбыз булачак. Һәм инде төп чаралар безнең сәгать 10-да башланып китә, бу безнең шигърият бәйрәме формасында дип инде. Һәм интерактив театраль күренешләр булачак, пешән базары имитациялары да дип күңелле булыр дип ышанып калабыз, һәм сезне барчагызда кунакка чакырабыз. Һәм инде менә йөгерү максат 24 километрга чабачаклар йөгерүчеләр. Монда безнең мәктәп балалары, аларның дистанциясе 11 километр. Һәм инде безнең бу бәйрәм Арчада башланып, без инде аннан соң төп кунакларыбыз белән Кырлайга күчеп, бәйрәмне Кырлайда тәмамлаячакбыз. Рәхмәт, сорауларга күчик. Әйе. Татар-информ Рүзлә Мөхәммәтова. Ленар Сәйджановичка бугайны сорау. Телевидениеда онлайн трансляция күпме вакытка билгеләнгән? Бу соңгы шагыйрьгә кадәр телевидение төшерәчәкме? Әллә определенный бер вакытка кадәр төшерә дә кемләгми телевидениегә кичә дәвам итәчәкме? Тагын сорау Ленарияга сезнең ничәдә башлана? Булар параллель туры киләме шигырь бәйрәме белән? Мин сезнең вакытны аңлап бетермәдем, бәлки мин ишетеп бетермәгәнмендер. Һәм тагын бер сорау дәвам итеп, металл эзләгечләр аша керәсе буламы? Бу ике бәйрәмгә дә халыкка әллә бөтенсе ирекле керү чыгу каралганмы? Әлбәттә, инде куркынычсызлык чаралары алар һәр безнең гадәткә керде, ул булырга тиеш. Без аны оештырачакбыз тиешле дәрәҗәдә. Телевидениегә караганда инде без елда бу трансляция алып барыла. Безгә ТНВ телеканалы гел яктан безгә ярдәм итә, булышак, һәм дә инде ул безнең татарлар өчен бик кызыклы да кирәкле дә чара дип уйлыйбыз без бит. Аны чыннан да бөтен дөньяга тапшырабыз. Вакытын инде әлбәттә бу митингның бөтен теге ахырына хәтле дип уйлап торабыз. Но шагыйрьләр бит алар
теге кызып китеп хаман ничектер ул узакка да китәргә мөмкин. Шуңа күрә ну теге саңа шагыйрьгә дип ул шагыйрь үзенең шигырен сөйләргә катнашырга киләм анда идан телевизорга ләргә кирәкмәй. Без хәл бу мәсьәлә ничектер шулай бер алла сезнең сүзне кытыгына карасаң. Шуңа күрә әлбәттә инде соңгы шагыйрь дип әйтмәгә без аны ни. Соңгы шагыйрь. Дан соңгы булсыннар без шагыйрьләр әле onlar bir sağlayıqına bitədən tuğul, sonra şairlik hətləri bizə dik günlər yox bizim alda. Şuna görə əlbəttə anda qatnaşarğa tiləyən şairlərimiz, qımən indi bizim tatar axilləri alar çıxış yaşayaq, anda bir indi bizim yaxdan kirtə qoyulmay, svobodный mikrofon, Rusça etkənlər. Şuna görə əlbəttə indi bir proqramısı da var oldu. Ничектер Rusça әйтмәшләйді стихийный митинг түгел, аның программасы бар, анда алдан язылган безнең шәхесләребез бар. Шуңа күрә вакыттан без шул 1-2 сәгатькә дип уйлап торабыз. Ну, сәгать яным, ну, 1-2 сәгатькә хәтта сузылыр инде менә теге соңгы шагыйрьләрне көтеп. Шуңа күрә тегенбу каналы бездә монда без бергәләшеп бу мәсьәләне хәл итәрбез дип беләм. Рәхмәт. Рүзиләнең сорауына тагы мин шуны өстәп әйтим инде, чынлап та ул безнең бит инде шагыйрьләребездә, гомумән шигырь язучыларда бу чараны көтеп алалар, алар аңа атлыгып торалар. Һәм шигырь сөйләргә теләүчеләр бик күп була. Ләкин менә Ленар Сәйҗан ул әйтте инде, безнең анда сценарий язылган, программа бар, программага кергән шагыйрьләр бар. Ахырдан инде һәр елдагыча кемдер анда микрофонны сүндергәннән соң да чыгып шигырь сөйләүчеләр була һәм аларда хаклары бар чыгып сөйләргә. Әйе, шигырь Тукай көнендә, Тукай янында шигырь сөйләү инде ул беркемгә дә тыелмаган. Шуңа күрә, ләкин менә безнең бу төп инде сәгать ярым, 2 сәгать монсы телевидение керде дип уйлыйбыз. Степкан әйтәсе килә, безнең чаралар бик күп. Бу әлбәттә инде безнең Yıllar şuşu opera balet teatrı yanında mitingimiz şarabız o tip şarad aytabız indi bizden lakin de orşalar da big zorlap uzral hem ol indi big uzak yıllar boyu baratan tradisiya bizim şairler yazıcılar alar yılda qaytadır yavaşağa o şaralar anda orşada uzrala yaşlar bağlar mənim məktəb yıllarından xatırlayım yani men Tokay'ın o qanğa kirib qalgan biz şu yazıcılar bilan şairler bilan şarşoğa baradır. O gel bizning kitapxona yanında uyushtiralari shunga ko'ra ochlarga rahmat. Allar ana bu yil tag'inda zo'rlab aytib uzdiralar, u traditsiyani bitirmaylar, davom etadilar. Shunga ko'ra bizning Qozonda qatnasha olmagan yoki bir necha sabablar bilan nechakdir anda o'zin aytasiz so'zlarni aytib bitira olmagan kishilar Xemitiz Orshada da bek zo'rlab uza, Orsha endi bizning To'qay bizning tug'an yog'i, tug'an tubaga shunga ko'ra choralar ko'p, To'qay muzeyida choralar ko'p. O'zin Nindi sözünü aytası kelgan şairlərimiz, yoki şəxslərimiz, alarga bizning maydanlar bek ko'p. Рәхмәт. Ленария, вакыттан. Безнең сәгать 16:00 башланып китә. Кичкә таба инде сәгать 4-тә бу студентларга да яктырылыштырылып, эштән кайтучыларга да һәм махсус кунакларның берсенә әйтергә уткан ул Байбулат Батулла нинди рольдә чыгар ансын 26 көнне күрерсез. Һәм алып баручылар безнең быел Лейла Лерон һәм Илгиз Шәһрәзиев. Рәхмәт. Нинди сораулар бар? Барысы да аңлашылды. Әй. Идел журналы Мөршидә Кыямова 26 көнне битендә лауреатларны игълан итәбез дидегез әйме? Менә хәзер бүгенгесе көндә ул лауреатлар исемлеге билгеледер инде әйме? Аларның үзләренә хәбәр ителдеме бу хакта? Xabar etildi men bu haqda degan anglab turman. Yo'q, hali bir kim de bilmey bizning bitta laureatlar haligisinga yo'q. Bizning 19 kandidat deb aytaylik. Şu 19 kandidat arasından eng loyiqli, eng to'g'ri kelganlarin komissiyadan hal etashak bizning 25-inde o'tirish bo'lacak. Hamda endi Prezidentimiz Rustam Oğlan Minixanov ukazga qo'l qo'ygach 26 kunni biz ularni e'lon etamiz. Albatta 26 e'lon etamiz. O'zlarini ularda shunda bilan indani. Albatta u endi bizning komissiya o'tirishi bo'lgach nechakdir u
мәгълүмат каядыр тарала, каядыр менә сез журналистлар да бик борчасыз, безгә рәхмәт. У яктан президентыбыз указга кул куйганчы, без аларны ничектер игълан итү дөрес булмый. Ул рәсми рәвештә алар имза куйгач кына инде рәсми дәүләт тарафыннан кабул ителгәч кенә аларны игълан итәбез. Алар әлбәттә 19 кеше, алар барысы да безнең менә бу чараларга чакырылу. Опера балет театрына да чәчәк салырга да без аларны шунда чакырабыз бергә. Ну, көне буе алар безнең белән бергә инде. Шуларның арасында инде Тукай премиясе лауреатлары да бар. Тагы бер сорау, менә әйтеп киттегез бит, Рәдиф Каташ алып бара дип әйме? Улпат олы шагыйрь. Аның янәшәсендә яшьрәк шагыйрә булмаячакмы? Юк, Рәдиф абый янында яшьрәк шагыйрә булмаячак, чөнки менә сез элеккерәк еллардагы шигырь бәйрәмнәрен хәтерләсәгез, менә әйтеп киттем, менә Ринат Харис та алып барды, Зиннур Мансуров та алып барды, Равил Фәйзуллин да алып барганы бар. Ул менә шушындый бер традиция иде безнең улпат олы шагыйрь алып бару. Быел менә шул традициягә кайтырга булдык. Шуңа күрә Рәдиф абый үзе генә алып барыр дип өметләнәбез. Исән сау булсын Рәдиф абый. Biz Rədif abıya şanabız ansı. Әлбәттә безнең инде ниндидер үзебезнең килеп чыккан очракта ниндидер Рәдиф абый белән дә теләсә кем белән теләсә нәрсә булырга мөмкин. Безнең ул чакта инде үзебезнең уйлап куелган башка вариантларыбыз бар әлбәттә. Әйе. Сәгать ярымга безнең шагыйрьләр сыйышып биттеме? Бөтенесе берсе дә үпкәләп калмадымы? Туй үпкәсез булмый дип әйтәләрме безнең татарда? Безнең бу шагыйрьләрнең үпкәләп калуларымы, бу инде төп нәрсә түгел. Менә безнең шагыйрьләрнең үпкәләп калулары бер караганда ул хәтта минем өчен кызыклы да, чөнки менә шигырь бу шагыйрьгә, Тукайга шул хәтле хөрмәт, аларның шушы шигырь бәйрәмендә шигырь укырга теләкләре шундый көчле. Ләкин менә безнең үзебезнең шушындый карашыбыз үткән елны һәр елны бер кешеләр укымый, ләкин яңа кешеләрне теләгән кешеләрне күп еллар менә әле мин катнашканым юк бу шигырь бәйрәмендә дип әйткән кешеләрне без әлбәттә аларны кертергә тырышабыз. Һәм әлбәттә безнең инде Тукай бүләге лауреатлары бар, алар инде ел саен безнең укый алсалар, без бик шат, үзебезнең остазларыбыз дип санаган, үзебезнең мөхтәрәм аксакал шагыйрьләребез, алар исән сау булганнар, алар инде Алла берсә, алар булачаклар. Һәм монда инде безнең дәвамчылык булырга тиеш, һичшиксез безнең яшь шагыйрьләрне дә монда күрә алачаксыз. Рәхмәт. Бармы сорауларыгыз? Әйе. Ленар Сәйджанович, менә Ркаил Зайдулла да премияның, Тукай премиясының күләмен арттыру турында тәкъдим белән чыккан иде дип беләм. Каядыр или хат яздым ул, или каядыр әйттеме. И язучылар да менә Рәдиф Каташлар да аның санын арттырып булмасмы дип әйтәләр, өчне генә түгел мәсәлән. Бу мәсьәлә ниндидер мәдәният министрлыгында яки башка югарырак урыннарда ниндидер сөйләшүләр булганы юкмы? Ниндидер Тукай премиясын гомумән ничектер аңа ниндидер саннар белән бәяләмәсем. Ул төрле вакытта инанын күләме төрлечә булган. Мен хәзер 60-нчы, 70-нче елларда безнең тапшырылган Тукай премиясының акчалата теге сез әйтмешли күләме бөтенләй икенче. Аның кадере аннан бит кимеми һич тә. Ул Тукай премиясе иң безнең татарыбызның иң югары премиясе. Аның санын да арттырып була инде. Ул кайбер елдан безнең андый карар кабул ителәдер иде нинди шартта. Ләкин дә мин уйлавымча, ул чыннан да кадере шушында. Ул иң кадерле андый акчасы да мин уйлавымча ан бер нинди теге премия өлеше булмаса да исеме генә дә калса, аның өчен көрәш һәм дә аның кадере шулай ук булыр. Ул инде ничектер менә без теге хәзер замана шул ниндидер материаль якка авышып бара. Шуңа ул мәсьәлә әле пока
Мен олай уктыгы бик мөһим дип әйтмәсем аны, бүгенге кескендә алай тыгы. Без аны андый фикерләр булды, тәкъдимнәр булды. Без аларны карарбыз әлбәттә инде. Республика җитәкчелеге дә үзенең сүзен әйтер. Әлеге кескенне минем уйлавымча андыйдыр ничектер аны санын арттыруда, премиялешен арттыруда, минемчә ул бик тә мөһим безнең бурычыбыз түгел. Исер ханымда мөмкин булса фикерен беләсе иде бу сорауга. Минем фикерем шулай. Мин бу фикеремне инде күптән әйттем. Тукай премиясының дәрәҗәсен сакларга кирәк һәм ул инде иң беренче чиратта кешенең иҗаты өчен бирелә торган безнең премия һәм менә бүгенге көндә Тукай премиясына лаек кешеләр әлбәттә бар, ләкин менә аның санын арттырып инде без бик күп кешеләргә Тукай премиясе бирик әле, бөтенесе дә Тукай премиясына ия булсыннар дигән карашта түгел мин. Мин әдәбиятның сыйфатын арттыру һәм Тукай премиясе инде ул иң лаеклыларга гына бирелергә тиеш дигән карашта торам. Чөнки ул безнең әдәбиятның инде сыйфатын билгели торган премия. Күләм мәсьәләсендә анысы инде безнең кулда түгел. Әлбәттә, мин язучы буларак һәм язучыларны яклаучы буларак, әлбәттә, күләм мәсьәләсе арткан вакытта безнең язучыларга күңелле булыр иде, ләкин менә Ленар Сәйҗанова әйткәнчә, эш монда күләмдә генә дә түгел, аның менә Тукай премиясе иясе дигән шушы дәрәҗәле исемендә иң беренче чиратта мин шулай дип уйлыйм. Премиясы мәсьәләсендә Ленарияның фикере гомумән яшьләргә бик эләкми ул. Әйе, ансы бар. Без үзебезнең премияны чынбарлыкта инде 2 ел рәттән тапшырып бардык. Ул премиясы. Без дә үпкәләп калмыйбыз инде. Теге туй үпкәсез фәлән шундый фикерләр яңгырады. Без үзебез чыгарга булдык. Шундый үзебезнең арада иң зур премия дип әйтик инде. 26 апрель чыннан да күп яшьләр өчен бу сәхнә ориентир. Чыннан да безнең ел дәвамында барган эшләребезнең нәтиҗәсе буларак та күрәбез. Ул бит инде бер көнлек кенә гала концерт форматы түгел. Без нәтиҗә ясыйбыз. Чыннан да ике теллелек буенча, мәктәпләр эшчәнлеге буенча, музыкантлар, хәзер шагыйрьләр өстәлде. Быел без шушы премияны яшьләр форумы вакытына калдырдык. Ул әйтеп киткән идек инде. Август ахырында бөтен дөнья татар яшьләре форумы планлаштырыла һәм шушы премияны инде без үзебезнең яшьләр арасында бөтенесен җыйган вакытта тапшырачакбыз. Әлегә кадәр 2 ел дәвамында ул премиясы Мин Татарча эшләшәм сәхнәсендә тапшырылды. Тукай премиясының яшьләргә бик игътибары җитмәвенә сезнең ниндидер претензиялар, үпкәләр юк һәм бу очракта нәрсәдер эшләргә җыенмыйсыз. Юк, нишләп без бит ел саен шулай ук үзебезнең тарафтан яшьләр форумы исеменнән хатлар юллап, төрле әсәрләрне, авторларны чыгарып торабыз. Анысы битарафлык түгел. Без ел саен яшьләр форумы протоколы белән сайлап үзебезнең арада тәкъдим итеп барабыз ел саен. Аңа игътибар булмавын нәрсәдән күрәсез? Игътибар булмау. Без алай үпкәләп алучылардан түгел, һәм һәр вакыт ситуациядан чыгу юлларын эзләргә тырышабыз. Шуңа әйтәм, үзебезнең арада ниндидер хәрәкәт барлыкка китереп, аны үзебезнең яшьләр арасында тагын да кадерлерәк бәйрәмгә һәм бүлеккә әйләндерергә тырышабыз. Премиясының акчалата бармы? Әлегә андый проектлары юк. Ул безнең көмештән хәрефе, шундый төшкә тагып бирүче хәреф. Кемнәр моның иясе булды? Без тапшырган идек Рашат Якуповка. Ул 2 теллек буенча Сәлам авторы буларак, китаплар авторы. Йолдыз Миңнуллинага. Шуннан үзебезнең журналистлар арасыннан Рима Бикмөхәммәтовага, шулай ук Мин Татарча эшләшәм хәрәкәтенең инде күп еллар 2 теллелек буенча шулай ук безне консультировать итеп килүче, комиссияда торучы кеше. Шуннан Айдар Шәйхинга тапшырган иде үзебезнең арада. Рәхмәт. Эльвира Шамиловна, сездә премияләр юкмы? Булдырмыйсызмы Арча районы күләмендә?
Юк, безгә алан хәлек юктыр. Үземнең фикеремне генә әйтеп китәсе килә. Яшьләрнең бит әле теге премияны да бит ул теге бөтен кешегә тарата башласаң, теге дәрәҗәсе төшә дип, шуңар күрә премия алырлык булыр өчен яшьләрнең дә теге дөнья күләм, республика күләм ниндидер нәтиҗәле эшләре булырга тиештер. Теге әле бит язып кына түгел, ул халыкка да таралырга тиеш. Халык таны күтәреп алырга тиеш ул әсәрләрне дип инде. Шуңар күрә Арча тарафыннан бездә бүгенге көндә әлегә юк, но бу фикер турында без уйлап карарбыз. Ан өстәп шуны әйтим, яшьләр турында сүз чыккачтын, безнең яшьләр өчен махсус премия бар. Ул безнең Муса Җәлил премиясе. Безнең яшь иҗатчыларга да бирелә. 30 яшькә кадәр булган яшь иҗатчыларын да анда бу безнең икенче урында тора торган премия дип әйтергә мөмкин инде. Тукай премиясе белән хәтта янәшә тора торган премия дип әйтергә мөмкин. Ул республика премиясе. Шуңа күрә яшь иҗатчылар мин бөтенләй алар инде ничектер читтә калалар дип әйтмәс идем бу очракта. Гафу итегез, моңа җавап итеп, сезгә кадәр сезнең идарәгә сез килгәнче бу премияның бик оста бер лазейкасы бар. Анда һәрвакыт яшьләр белән эшли дип өлкәннәр ала. Һәм союз аша да һәрвакыт өлкәннәр алды. Театр аша да өлкәннәр алды. То есть бу премияның менә ул лазейкасын бетмичә торып, ул премия яшьләрнеке булмаячак. Без сезне ишеттек һәм бу турыда сөйләшербез. Друзьяны күргәч ук саташа башлаган инде. Бу безнең исән сау җибәрмәс моннан дип. Дөрес түгел ул. Яшьләргә теге игътибар юк дигән. Безнең яшьләргә гомумән игътибар бик күп. Безнең төрле премияларыбыз бар. Шунда да Муса Җәлил премиясе бар. Аннан соң безнең күп кенә грантлар, безнең республика җитәкчелеге бу яктан бик безгә ярдәм күрсәтә һәм булса, безнең бүген яшьләргә иҗат иткән яшьләргә бөтен уңайлыклар тудырылган республикада. Мин бик шатланыр идем, әгәр дә безнең чыннан да яшьләр арасыннан анда берничә кеше шулай төрмә бәлеп кирсә безнең анда әдәбияткәме, сәнгатькәме таланты белән үзенә бүген үк тотып Тукай премиясе. Ул берни бәхәс тә булмас иде. Безнең кандидаттар дип әйтгән арасында яшьләр дә бик күп. Әмма ләкин аны бөтен төрле яктан бит комиссия карый. Без анда катнашмыйбыз, тикшермәйбез. Шуңа күрә ул комиссия карары әмма дә безнең яшьләр ел сайын алар Тукай премиясенә ия була да картларга түгел бит, аларга түгел. Шуңа күрә теге ниндидер бер якка кайыры була бу яшьләргә эләкми дип, яшьләрнең өметләрен әзер бетермәгәләр без. Эшләсеннәр, иҗат итсеннәр, үзләрен күрсәтсеннәр. Насыйп булыр, аларга да Тукай премиясе артайгач түгел. Әйтәмиш, менә бар икән иҗат иткән шундый яшьләр. Аларны без бит инде, ой, бу яшь икән дип сызып ташлаган кеше юк. Иҗатына карап, лаеклы икән. Теге олысы да Тукай премиясына лаеклы булырга мөмкин. Яше дә, карты да дигәндәй, яшьтәгесе дә, яшь дигән бездән дә бер юк. Үзенең иҗаты буенча, үзенең ниндидер татар халкына хезмәте белән генә лаеклы кешеләр ала Тукай премиясен. Өстәп кенә әйтергә генә мөмкинме? Премия дигәннән Габдулла Тукай премиясе Арча районында юк, но безне 2 елга бер Гариф Ахунов премиясе бирелә һәм инде менә мәктәптә укучылар, средний специальный учреждениелар укучыларына 2 елга бер ул тантаналар рәвештә безнең Найля Ахуновна язучыларны чакырып 2 елга бер сентябрь аенда бирелә укучыларга. Фонды. Күләме беренче урынга 10 мең. Райондан кызганычка каршы юк, но кем белә, бәлки күтәреп алып, сез елмаясыз да кызганычка каршы тормыш вазгыятьләре шулай, безнең финанс ресурслары Ленар Сидзянович белән миннән генә торса, без аны 1 миллионлап та бирерик, шулай бит Ленар Сидзянович. Юк да, сез бирмәсез. Бирмәсен, булар бөтен нәрсәне акчага авыштырып бетерделәр. Әйе, кызганычка каршы теге финанс яклары зирәк шикләнгән. Мәсәлән, хезмәтегез өчен хөкүмәтебез медаль белән бүләкләсә, без бит акчасы кая дип ансаган кеше юк, ул сәйбер түгел. Аны Тукай премиясенең дәрәҗәсе, Тукай премиясе булар. Ул безнең татар халкы инде тарихына кирип калатан, кирип калатан шәхесләр. Мен инде ул аны мин сөйләмәсем дә 10 мең акча түгел инде, гафу итегез. Ул район Тукай премиясе ничә сум? 500 мең Юк. Татарстан Республикасы өчен оят булырга тиеш. Миңа 500 меңме? Алай дип сөйләшеп торган кешегә ят булырга тиеш ул. Сез нәрсә, алар акча өчен дәгъва итә ул премия.
Neyse onun akşa Tokay pремиясы. Tokay pремиясы. Ол мына акчага түшүрүп калдыруу ол премия бүтән дөрес түгел. Сез бүтән эле инде теге ничектер кире фикер сөйлесез дип әйтим мен. Ол дәүләт премиясы, Тукай премиясы. Шуңа күрә аны җәмәгать шушы бәйрәм алдыннан Микрофон. бәйрәм алдыннан әйдәгез әле без андый теге бәхәсләргә кирип китмәйек, аны бәясе дип, күләме дип Тукайыбыздан яларга кирәк. Ул үзе дә Тукайыбыз алай акча артыннан гомерендә йөргән кеше түгел, шуңа күрә Тукай премиясе ул халыкка хезмәт өчен. Сораулар тагын бар. Бармы тагын? Булгар номерларында тәрәзә ватылган юл куелдымы? Бу көннәрдә куела дип әйткәннәр иде. Сездә мәгълүмат юкмы? Булды. 26-сына без аны куеп эшен бетерәбез. Аңа һәр кирәкле теге матди чаралар каралды, табылды. Шуңа күрә без аны әлбәттә инде тәртипкә китерәбез. Рәхмәт, сез игътибар иттегез аны. Тагын бер сорау бирәм. Монда фәнни блок буенча спикер юк икән, конечно, 25-26 аңлавымча Фәннәр академиясында да конференция була. Һәм ул ни өчендер? Миндәге мәгълүмат буенча анда Галимҗан Ибраһимов та өстәлгән. Ни өчен шулай булды икән? Миңа беркем дә җавап бирә алмый бу сорау буенча, әйеме? Галимҗан Ибраһимовның быел юбилее, шуңа күрә өстәлгәндер дип уйлыйм. Аннан соң барыгызга да мәгълүм Галимҗан Ибраһимовның Фәннәр академиясында 15 томлык академик басмасы чыкты. Һәм Галимҗан Ибраһимов белән әлбәттә без бу мәсьәләгә инде бик тирән кермик. Габдулла Тукай арасында мөнәсәбәтләр дә, ләкин алар замандашлар, чордашлар һәм алар бер-берсен белеп, бер-берсен ни дәрәҗәдә бәхәсләшеп бер чорда иҗат иткән кешеләр. Һәм алар безнең икесе дә татар әдәбиятының биеклеген билгели торган зур шәхесләр, һәм моны мин инде каршылык монда күрмәм. Без аны онытмыйбыз. Бу безнең туган тел көндә. Туган тел. Булырга мөмкин. Бүтән кешенең күп көндә. Сәкәм дип әйтмәйм. Юк, безнең бүтән Әлбәттә. Галимҗан Ибраһимовның инде теләсәк дип әйтеп булмый. Ул чынлап та бүген безнең классик һәм аның юбилей елы һәм ул безнең татар әдәбиятының биеклеген билгели торган. Ул безнең әле безнең бит ул язучы гына түгел, ул безнең җәмәгать эшлеклесе һәм гомумән татар халкының иң зур фигураларыннан берсе. Шуңа күрә Галимҗан Ибраһимовның да килеп керүе бер дә гаҗәп түгел минемчә. Юк, әни аның менә шушы көндә булуы бу Фәннәр академиясының үз инициативасы, әйме, бу сезнең белән ниндидер башка хөкүмәт белән килештерелгән әйбер түгел. Минем аңлавымча аларның үзенең инициативасы, мин алар өчен җавап бирә алмыйм, ләкин аның булуы мин бу көндә бик мантыйкка ярашлы дип саныйм. Һәм тагын менә әйтеп китәргә андыкамын, безнең бит инде Казан утлары журналының, әдәби журналыбызның юбилей елы быел. Безнең шигырь бәйрәмендә 26 апрельдә Казан утларына килгән кунаклар да чыгыш ясаячаклар шигырь бәйрәмендә. Анда менә кунаклар бик күп киләләр, Азәрбайҗаннан, Казакъстаннан дип көтәбез, тагын кайлардандыр. Һәм менә бәлки Фәннәр академиясында үтә торган чарада шуның белән бәйледер, мин инде сезгә төгәл әйтә алмыйм, Фәннәр академиясының эше. Ләкин менә шундый зур безнең бу бит инде иң матур бәйрәмебез һәм иң матур шушындай туган тел көнебез. Монда инде төрле чаралар булырга мөмкин. Сорауларыгыз биттеме? Теләкләрегез, әйтәсез фикерләрегез калмады? Бармы? Фикерләр шул, дөрестән дә бу безнең бик зур бәйрәмебез. Шуңа күрә бәйрәм итеп кабул итик. Шушы көне безнең туган тел көне, безнең тагын да телебезне үстерү, саклау эшендә инде безнең өчен бер зур бер ниндидер вакыйга. Шуңа күрә хәлебездән килгәнчә һәрберебез шушы көннәрдә, киләчәктә дә без Тукайыбызны, башка үзебезнең шәхесләребезне, татар телен, татар милләтен онытмыйча гына бергә матур итеп яшик. Рәхмәт барыгызга. Төгәллибез бу конференцияны.